Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz, siz Yeni Asır kanalında Tatarlar tapşırın qarıysınız. Bizim maksat dünyaya sevilgen milletteşlerimizni birleştirip, onların yaşayışını yaktırtıp, zaman bilen birge atlap, izli ameller kılıp, örnek halk ikenimizni ko'rsatib yaşau. Bugün tapşırığımızda ko'rsatilecek süjetlarga kelgende, Çilebe ülkesinin künyak ülüşünde Tatar tilini okutuv nişik kuyulgan. 4-6 sınıfqa gana Tatar tili qalğaç, men şok qattım. Kazanda 16. Bütün Rusya Hüner Yaş Rejissörü Festivali açıldı. Dolqınlandırgıç da çünkü senin işine beya bereler Moskvadan, Peter'dan başka zor qalalardan kelgen kritiklar, zor kişiler. Новосибирск ülkesinin Baraba Tatarlarında Kunak'ta. Все приумножаем. Bütün buna все вроде бы как бы на весь bütün ama aybat. Все делаем, все нормально. Bütün bunda yen rahat. Çilebe ülkesi milletteşlerimiz san boyunca Rusya tübekleri arasında 3. orunda. İlgirek biz ülkenin Kunaşak rayındaki mekteplerde ayıştırılgan Tatar mağarife turunda silegan idik. Bugün sizden ihtibarınızga tübekinin künyak ülüşünde Tatar tilinin nişik uqtılığı turunda video yazma takdim etemiz. Çilebe ülkesi mekteplerinde tuğan tilini uqtuğu meselesi milletteşlerimiz tarafından iş көтереле. Октябрь ayında Magnitogorsk'ta ozgan Россия халыкларының күп төрлелеге, мәдәни тарихи байлык конференциясында да үзәк темаларның берсе иде. Çilebe Tatarlarının köpçülüğü şehir kişileri, bilgili qalalarda tuğan til meselesi bik qatlawlı. Tatarlar toplanıp yaşayan rayonlarda meselen Kunaşak rayonunda andy sıravlar yok. Әміне Çilebe, Magnitogorsk'da yaşavçı vatandaşlarımızga ni işlerge? Соңгы җанисәп мәгълүматлары буенча 122 мең татар яшәгән Çilebe өлкәсендә ана теле уку программасына дәрес сыйфатында бары тик 6 мәктәптә, Кунашак районының 3 мәктәбендә, Низапетровск һәм Уй районнарының Магнитогорск шәһәрендәге берәр мәктәптә кертелгән. Çilebe'дә 60 меңнән артык ватандашыбыз яши. Дистә ел ярым элек Муса Җәлил исемендәге 81-нче мәктәбендә татар телен дәрестән тыш эшчәнлек кысаларында өйрәнә башлаганнар иде. Башлангыч сыйныф укучылары, аннары әкренләп 5-нче, 6-нчы һәм 9-нчы сыйныфка кадәр барлыгы 50-дән артык бала татар телен өйрәнде. Мы продолжаем работать. Без бу юнәлештә эшләүебезне дәвам итәбез. Дәресләр дәвам итә. Балалар дәресләргә йөри. Эльвира Валерьяновна татар телен 5-нче сыйныфтан 11-нчегә кадәр укыта. Барлыгы 53 бала шөгыльләнә. Әмма мәктәпнең татар теле укытучысы Эльвира Габдрахманова безгә хәбәр иткәнчә, бу уку елы башыннан биредә татар телен укыту кимегән. Хәзерге вакытта 2 сыйныфта гына барлыгы 27 бала ана телен өйрәнә. Мен шок qattım шундай хәбәрләрне ишеткәч, мин мәктәптән киттем бит. Инде хәзер эшләмим инде шул мәктәптә. Шул хәтле эшләр эшләнде, шул хәтле татар телене зурайтып, әдәбиятларны зурайтып, балаларны укытып, бөтен конкурсларда катнашып, шул балалар белән 4-нче, 6-нчы сыйныфка гына калдырып, инде хәлгә калды инде. Çilebe'дә тагын 2 мәктәптә татар телен дәрестән тыш эшчәнлек буларак өйрәнә башлаганнар. Әмма күп кенә традицияләр урнашкан 81-нче мәктәптә татар телен фән буларак кертмәү өчен директор бик күп сәбәпләр һәм акланулар тапты. Мы больше рассматриваем. Без күбрәк нәкъ менә тәрбияви юнәлешне карыйбыз. Быел безнең мәктәптән Муса Җәлилне укучылар конкурсында төрле яшьтәге 25 бала катнашты. Быел Җәлил укулары конкурсында 1000гә якын кеше катнашты. Бу каһарман шагыйрь иҗатын популярлаштыруга ярдәм итә торган мөһим һәм әһәмиятле вакыйга. Өлкә татарлары конгрессы оештырган күп санлы мәдәни чаралар соңгы елларда ата-аналарда татар телен өйрәнүгә кызыксыну уятты. Барыбер кан тарта, и телне үрәтергә теләк бар, укытучы. Ана телен камил белгән барлык белгечләр инде олы яшьтә. Алар арасында читтән торып татар теле белгечлеге буенча өстәмә белем алган укытучылар бар әлбәттә. Әмма телне камил белү дәрәҗәсе булсын өчен аларга даими рәвештә үзлегеннән шөгыльләнергә кирәк. Казанга укырга киткән яшьләр кире кайтмый. Только если целевиков отправлять, то есть кызлар целевой укытуга барсалар, аннан кайтырга кирәк. Менә шулай булдырга була. Çilebe шәһәренең 1-нче гимназиясе директоры Дамир Тимирханов Çilebe'дә туган телне укытуны оештыруның үз вариантын тәкъдим итә. Не обязательно преподавать. Аны айрым мәктәптә укыту зарур түгел.
Чиләбе шәһәренең төрле почмакларыннан балалар килсен өчен балалар үзәге яки татар конгрессы нигезендә мәдәни үзәк булырга мөмкин. Укытучыларны анда җыеп шул рәвешле генә укыталачакбыз. Уй районы Әмин авылы мәктәбенең ярты гасырдан артык тарихында быел беренче тапкыр капиталь ремонт үткәрелгән. Яңа уку елыннан балалар һәр сыйныфта яңа җиһазлар, интерактив такталар кулланыла торган яңартылган бинада укый башладылар. Мәктәптә яңа яшь директор. Татарский язык с 95-го. Татар теле бездә 95 елдан башлап дәрес буларак укытыла. Яңа белем бирү стандартларын кертү белән татар теленең 1 сәгате алынды һәм инглиз теленә өстәп бирелде. Хәзер бездә татар теле 5 сыйныфтан атнага 1 сәгать укытыла. 40 минутлык дәресне грамматика һәм әдәбиятка бүләләр. Конечно, Әлбәттә, һәр мәгариф учреждениесе үзе хәл итә. Безнең шулай килеп чыкты. Монда инде укытучы осталыгына бәйле. Фәнүзә Хаҗи кызы өлгерә. Татар теле укытучысы Фәнүзә Бикулова рус теле һәм әдәбиятыннан да дәресләр алып бара. Бер үк вакытта директор урынбасары да. 5-нче класска килеп, безгә Чиләбеннән олимпиада җибәрәләр 5-нче класслар өчен. Инде 5-нче класс без яңа алфавит өйрәнәбез. Китаплар бар. 1-нче класстан алып 11-нчегә тикле китаплар бар дәресләр. Татар телен өйрәнүне ни өчен 1-нче сыйныфтан башларга ярамый дип кызыксындым. Ну, в первом классе 1-нче сыйныфта укучылар мәктәпкә ияләшәләр әле. 2-нче сыйныфтан башласак яхшы булыр дип уйлыйм. Ичмасам сынап карарбыз. Физкультура дәресеннән 1 сәгать бүлеп алырга мөмкин. 2-нче, 3-нче, 4-нче сыйныфлар акрынлап үз телен өйрәнсә, барыбер җиңелрәк булачак. Ә хәзер 5-нче сыйныфтан башлыйлар һәм берни дә белмиләр. Монда бит әле читтән килгән балалар да күп. Алар гомердә татар телен ишетмәгән балалардан. Әтиәнисе татармысагы, татарча сөйләшмәгән әтиәниләр күп бит әле. 5 ел элек Магнитогорск татар җәмгыяте башлангычы белән шәһәрнең 31-нче мәктәбендә ана теле түгәрәге ачылды. Узган ел 1-нче сыйныф укучылары татар телен укыту программасы кысаларында өйрәнә башладылар. В этом году Быел без мәктәпнең шушы бүлегендә 1-2 сыйныф җыйдык. Әти-әниләр җыелышында 2 сыйныфта да туган тел дәресендә татар теле булыр дигән карарга килдек. Шулай итеп, бүген безнең 3 сыйныф татар телен туган тел буларак өйрәнә. Без дәреслекләр белән тәэмин ителгән, безгә укытучылар әзерләргә ярдәм итәләр. Киләсе елда да татар теле туган тел буларак өйрәнелер дип өметләнәбез. 1-2-3-4-5-6. Миннән сорайдар инде расхатында ничек була был сүз, ничек була был сүз. Мине күрсәләр урамда, мәктәптә саулашалар татарча, хушташалар татарча. Миңа охшай. Значит, теләк бар. Безнең сыйныфта 15 бала укый. Төрле милләттән килделәр бу балалар, татарлар бар, башкорт бар балалары, казак бар, таджик бар балалары, чигән дә бар. Бүтән балалар теләк итеп укыйлар. Чөнки безнең шундый уйна формада дәресләр уза. Атнада бездә 2 дәрес. Магнитогорскның 31-нче мәктәбендә татар телен фән буларак кертү тәҗрибәсе турында тулырак киләсе видеоязмабызда дәвам итәрбез. Чиләбе өлкәсеннән Гөлдар Хафизова, Денис Маленцев, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Казанда 16-нчы Бөтен Россия һөнәр яшь режиссеры фестивале ачылды. Дулкынландыргыч та, чөнки синең эшеңә бәя бирәләр. Мәскәүдән, Питердан башка зур калалардан килгән критиклар, зур кешеләр. Новосибирск өлкәсенең Бараба татарларында кунакта. Чего приумножаем? Бөтен менә все вроде бы как бы на весь бөтен нәмә әйбәт. Все делаем, все нормально. Бөтен монда ян рәхәте. Бу атнада Казанда 16-нчы Бөтен Россия һөнәр яшь режиссеры фестивале ачылды. Быел программага 14 спектакль кергән, барлыгы 13 театр коллективы катнаша. Казан тамашачысы соңгы театр сезоны дәвамында премьералары булган спектакльләрне күрә алачак. 16-нчы тапкыр уздырылган һөнәр фестивале барышын һәр елдагыча Эльвира Хөснетдинова күзәтте. 6 көн, һәр көнне 2-3 спектакль.
16-нчы һөнәр фестивалендә Татарстанның Казан, Чаллы, Бөгелмә, Буа шәһәрләре театрлары белән бергә Чиләбе, Туймазы, Псков, Лысьва театрлары да катнаша. Безнең инде быел Татарстандагы дәүләт театрлары әзрәк катнаша. Чөнки аерым бер сәбәпләре бар. Без күрергә теләгән, шушы фестиваль кысаларында күрергә теләгән әсәрләрнең премьералары күптән түгел булды. Шуңа инде алар сойлап алу турына эләкмәгәннәре дә булды. Ләкин тагын бер ягы бар, регламент шикләрендә инде 40 яшькә хәтле булган режиссерларның эше сойланып алына. Шуның белән дә бәйле бер-ике әсәр төшеп калды. Тулысынча әйткәндә, безнең 14 спектакль күрсәтеләчәк. 13 коллектив катнаша, безнең Татарстан коллективлары белән бергә. Буа дәүләт драма театры Миргазиян Юнысның безнең өй иянкеләр астында иде хикәясе буенча куелган Гөлҗамал спектаклен тәкъдим итте. Премьераны буалылар әле тамашачыга икенче тапкыр гына күрсәтә. Режиссеры Кариев театры артисты Булат Гатауллин. Ул Буа театрында моңарчы балалар өчен дә бер спектакль чыгарган булган. 2023 елда лаборатория вакытында театраль лаборатория уздырабыз үзебездә елда үчә Буада чакырдык Булат Гатауллин белән эшләп карарга дип теләк белдердек. Спектакль бик матур килеп чыкты. Төрле буыннар карарлык, уйландыргыч. Без аның белән сезон ачтык. Үзебезнең октябрь аенда халык яратып кабул итте бу спектакльне. Яшьләр бит инде хәзер башка төрлерәк күз аллый. Бында инде бу спектакльдә безнең менә пластикалар үзенчәлекле эчке тоемлауга кагыла монда бөтен әйберләр. Уйнарга түгел, спектакль эчендә яшәргә өйрәтте безне Булат. Революция чыккач Кырымга килдек. Анда иремнең кардәшләре бар иде. Большевиклар килә дип ишеткәч, Истанбулга күчеп килдек. Режиссер Булат Гатауллин халкыбызның ачы тарихи ярасына кагылган әсәргә тукталган. Илнең төрле чорларында халыкның күпме михнәтләр күреп, туган ягыннан китәргә мәҗбүр булуы, Италиядә яшәүче татар әбисенең үз авылын үзелеп сагынуы, туган туфрагын булса да иснәр өчен һәр нәрсәгә әзер булуы, инде аның балаларының буыннар чылбыры өзелү фаҗигасы. Барысы да бар бу әсәрдә. Хикәя бит инде ул кыска иде безнең. Истәп язырга дигәчтен Ләйсән Фәйзова менә ана образы, аның балаларын кертте ул. Хикәядә бит инде алар турында сөйләнеп кенә кителенгән, монда инде аларның диалоглары бар, аналарына карата мөнәсәбәтләре бар. Мин бу спектакльдәге 4 кенә тапкыр чыгып керәм, мин Гөлҗамалның хатирәләре. Күзем калган төшкән, карасам анда ике күз. Фестиваль кысаларында Кариев театры Шайтан, егет һәм кыз дигән премьера күрсәтте. Татар халык әкиятенә нигезләнеп, Ләйсән Фәйзова инсценировка ясаган әлеге спектакльне дә режиссер Булат Гатауллин куйган. Бу аның Кариев театрында хоррор яки куркыныч әкият жанрындагы икенче эше. Страшилка дип әйтгәндә куркыныч әкиятләр минем аерым мәхәббәт Гөлчәчәктән соң, чөнки бу чыннан да ниндидер яңа жанр, милли театрлар бу жанрга бик кагылмыйлар. Менә Гөлчәчәкне чыгарганнан соң бик күп кеше әйдәгез әле тагын шушы жанрда эшләгез әле, бик кызыклы бу формат дип, бигрәк тә яшүсмерләр өчен, чөнки ужастиклар яраталар бит инде алар. Һәм без яшьләр театры буларак яшьләрне җәлеп итәргә тиеш театрга, шуңа күрә миңа калса бу жанр безнең театр өчен бик кирәк. Реаль тормыш белән бәйле түгел, әкият дип күз алыйк. Мин ул әкияттә бик кызык рольне башкарам, хор ролен. Әйтәләр бит русча, бывает человек-оркестр, әлеге вакытта мин человек-хор. Нәрсә дигән аңлата, мин кеше түгел анда. Мин кеше тере кешене уйнамыйм. Мин гомумән бөтен кешене тавышландырам. Бу театрда минем беренче төп ролем. Булат ул үзе дә яшь булганга күрә, без яшьләр бер-беребезне аңлыйбыз, шуңа күрә аның белән эшләүе бик уңайлы булды. Шайтан, егет һәм кыз спектакле Казан мэриясенең үз телем проекты грантына куелган. Халык арасында телдән телгә күчеп сөйләнгән куркыныч, шомлы хәлләр сәхнәдән күрсәтелә. Тик мәхәббәт явыз көчләрне җиңә ала. Ул бит инде шундый популяр персонаж, бөтен кеше шайтан турында сөйли, әйтә. Һәр кешенең үз фикерләре турында. Менә шул фикерләрне туплап, үзенең образын табу, ул бик кызыклы процесс.
Һөнәр фестивале программасында 10 режиссер Булат Гатауллин, Айдар Жаббаров, Илгиз Зәйниев, Илсур Казакбаев, Лилия Нурел, 5-се татар милләтеннән я татар темасына алынган. Инде күптән танылган Татар дәүләт әкият Курчак академия театрының режиссеры булган һәм быелгы алтын битлек иясе Илгиз Зәйниев алар арасында аерылып тора әлбәттә. Безнең курс укып бетергәчтән Шамил Зинурович Картравкач тарафыннан яшь режиссерларның бар икәнлеген бөтен театрлар, Татарстанның бөтен театрлары күрсен өчен оештырылган фестиваль иде. Һәм ул диплом спектакльләрдән тора иде. Аннан соң ул татар режиссер фестиваль иде. Тора бара анда рус спектакльләрдә керә башлады. Аннан соң гомумән татар сүзе төшеп калды. Кызганычка каршы, әлбәттә беренче адымнарын ясаган режиссерлар өчен кирәк. Без башлаганда юнәлешне, ул эшне бездә режиссерлар, яшь режиссерлар бик аз иде. Хәзер алар бик күп. Сайлау мөмкинлеге туа. Шуңа күрә без фестивалебез белән үзебезнең максатыбызга ирештек. Беренче чиратта ул тамашачы өчен кызык булырга тиеш аның спектакле. Темалар, жанрлар бик күп. Режиссерлар Миргазиян Юнус, Гоголь, Әхмәт Фәйзи, Шыңгыз Айтматов, Мольер кебек классикларның әсәрләренә дә бүген язучы авторларга да мөрәҗәгать иткән. Милләтебезнең күренекле шәхесләре Габдулла Тукай һәм хатын-кызлар Сара Садыкова, Фатыха Аитова, Сара Шакулова турында да спектакльләр күрсәтелә. Иң мөһиме, алар соңгы театр сезоны премьерасы булырга тиеш. Һөнәр яшь режиссуры фестивале һәр вакыттагыча төрле мәйданчыкларда уза. Быел узган елдан аермалы буларак Татарстан Республикасының башка шәһәрләрендә әлеге спектакльләрне карап булмаячак. Алар бары тик Казан тамашачысына гына күрсәтелә. Һәм инде бу кайбер спектакльләрне алып килү авыр булу сәбәпле аларның катнаша алмавына китергән. Ә инде Казан тамашачысы аларны Кариев, Әкият, Камал театры, Тинчурин театрында һәм Демидов утарында карый алачак. 16-нчы Һөнәр бөтен Россия фестивале 8 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Мәртәбәле театр белгечләре, тәнкыйтьчеләр һәр спектакльне карап, үз фикерен әйтәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Узган атнада татарлар тапшыруының төшерү төркеме Новосибирск өлкәсендә булып кайтты. Биредә 24 мең милләттәшебез гомер кичерә. Бу рәсми чыганаклар, чынлыкта әлеге стандарт тагында күбрәк булырга тиеш ди төбәк татар мөхтәрияте. Шунысында билгеләп үтү мөһим, милләттәшләребез биредә җирле халык. Дөрес, Новосибирскида безнең берничә тапкыр булган бар. Бу юлы сәфәребездә өстенлекне татар авыллары алды. Әлеге төбәктә аларның саны 24. Юлыбызны Куйбышев районындагы Яргөл авылыннан башлыйбыз. Төн пәрдәсе әле ачылып та бетмәгән. Иртәнге 4. Без Новосибирск шәһәреннән өлкәнең Куйбышев районына сәфәргә кузгалдык. Барасы юлыбыз ерак, алда 450 чакрым, ә анда безне Бараба татарлары көтә. Новосибирск өлкәсенең Куйбышев районы менә шушы инде татарлар өчен тарихи урын. Әлеге җирлеккә 1722 елда Бараба татарлары нигез сала. 1935 елга кадәр шәһәр Каен, Каинск дигән атама белән дә йөргән. Үткәннәр белән тирәнтен танышу өчен каланың төбәк тарихы музеенда тукталдык. Территория между Иртышом и Обью называется Бараба. Иртыш һәм Уп елгасы арасындагы җирлек Бараба дип атала. Бараба җирле татар сөйләшендә баткаклык, сазлык дигәнне аңлата. Һәм чыннан да бу җирләрдә сазлык булган. Татарлар күченеп йөрергә мәҗбүр булганнар, чөнки аларга һөҗүмнәр ясалган. Дөрес, утрак тормышта иткәннәр. Шуннан 1722 елда Бараба җирлегендә форпостлар төзелә. Әлеге форпостларда казаклар Бараба татарларын калмык кенәзләре һәм кыргызларның явыннан саклаганнар. Гомумән алганда музейда татарларга кагылышлы экспонатлар шактый. Бараба татарларының киемнәре, бизәнү әйберләре, Коръән китапларын күрергә мөмкин. Җирле халыкның тормыш көнкүреше дә якты чагылыш таба. Бараба татарларының бүгенгесе чын барлыгы белән танышу өчен юлыбызны дәвам иттердек. Куйбышев районыннан 30 чакрым ераклыкта урнашкан Яргөл авылына.
Яргөл шактый мул иркен яши. Авылда 500-гә якын кеше гомер итә. Урта мәктәбе бар. Беренче тукталышыбыз да шунда иде. Уку йорты 1978 елда ачылган. Бүген биредә 64 укучы. Аларга 14 укытучы белем бирә. Кызганыч, татар теле укытылмый. 20 ел элек тукталды. Ләкин алдагы көндә ана телен укытуны планга кертү уйлары бар ди директор Лилия Мөгатәбарова музей эшчәнлеге белән таныштыруын дәвам итеп. Музей ачылган 1 сентября 1984 елда основоположником открытия менәкә бу музейныкы был минеке әтием Вахитов Камил Хамидуллович. Сначала ул йөрә иде үзе, өйләрдән йөрә иде, собирать итеп весь бу предметларны, анан соң все население подключаться итте. Шунсын да билгеләп үтик. Әңгәмәдәшебез Лилия Камил кызы укытучылар династиясе вәкиле дә. Әлеге һөнәрнең башында 1931 елда эшчәнлеген башлаган бабасы тора. Лилия ханымның 4 баласының икесе шулай ук мөгаллимлек юлыннан киткәннәр. Ата-ине яктан минеке 315 лет стажа. Әнием минең 61 ел эшләде школда. Әтием 50 ел эшләде школда. Бәхетне менә шулай үз җирләрендә тапканнар. Үзебезне туган төбәгебезгә багышладык ди ул. Без исә авылның тарихы белән кызыксындык. Мәктәптә Яргөлгә багышланган альбомда эшләгәннәр. Авыл 1676 елда нигезләнгән. Атамасына килсәк, Так, менәкә беренче авылныкы, авыл беда, юллары беренче бер улица булган. Яргуль. С тюркского языка ол крутой берег, а куль это озеро. Яргуль. Авылда заманында күмәк хуҗалык та булган 1990 елларда таркалам. Бүген халык читкә йөреп эшли. Хәзер салада мәктәп, балалар бакчасыннан кала кибет, мәдәният йорты эшли. Ә мәчеткә килсәк, 1810 елларда мәчет булган. Ул беренче мәчеттә муллалар укытканнар кешеләрне. Мәктәп тагда булган юкыя. Без хәзер Яргөл авылында, шушы авылда бик матур эшләр башланып китергә тора. Монда мәчет төзеләчәк. Мәчет инде монда 1930 елдан ук юк. Менә Хөсәйн абый, сөйләгез әле. Ничек башланып китте шушы яңа мәчет төзү эше? Менә без аны башладык. Яның общий высота 22 метр. Менә шушы урында булачак инде безнең. Менә монда вес булыр. Ана вес фундаментын, вес әйбәтенә заливайттык. И сразу менә чтоб кышкыгача вес башлап куйдык. Имам бармы? Кем булачак имам? Безнең укып кайткан безнең муллалар, имамнарыбыз юк әле пока, да? Без өйрәнеп, Коръан Кәрим китапларын алып, Казаннан алдырып, үзебез менә тәп кенә укып, гореф гадәтне әби бабаларыбыздан һәрбер бәйрәмнәр, ураза бәйрәмнәрен, әниләрне Корбан бәйрәмнәрен бөтен авыл белән өйдән өйгә җыелып, әби бабаларыбызның бөтен өйнең 3-сендә, 7-сендә, 40-ында мәйетләрне зиратка алып барып, 5 тәртипләп күмеп утырабыз. Бөтен гореф гадәтләрне онытмастан. Яшьләргә дә өйрәтеп утырабыз. Мәчет кирәк иде инде сезгә, яме? Ул мәчетне без 45 ел көтәбез менә бу мәчетне салыр өчен. Потому что рәхмәт менә безнең авыл әби бабаларыбызга, яшьләргә, Күчбушта менә күчеп киткән авыл кешеләре безгә бик каты ярдәм итеп, менә түкә хәйр акчасы белән генә. Ну инде менә материалны инде безнең Новосибирскида ул Рафаэль Сулейманов. Ул материал белән менә безнең бу инде брусларны, ниләрне инде ул обеспечитте. Мәчет 40 кеше сыйдырышлы булачак. Биредә тәхәрәтханә, хатын-кызлар, ирләр бүлмәсе дә инде проектка кертелгән. Һәм әйтергә кирәк, бик зур территорияны алып торачак мәчет 100 сутый җирдә урнашкан. Уңышлы башлангыч булсын, дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Новосибирск өлкәсе. Менә шундый вакыйгалар дулкынында яши бүгенгә халкыбыз. Заманалар нинди булуга карамастан, туган телен, моңын, иманын саклап кала алдык без. Монда һәркемнең үз өлеше бар. Исәнлектә очрашырга язсын, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сау булыгыз.